Мен Аллахова чишмәһенә килдем. Илнур агай таштан бик матур башкорт кызын эшләгән сиректәре менән һавага. Мин әсәем менән, атаем, өләсәем менән һау алам көндә. Ешу һава тәмлеле, һавакта. Селтербей тау итәгендәге Аллахуат чишмәһе янында бына шундай бер арт-объект барлыкка килде. Уны Калу айрауылында туып үтеп, хәзерге вакытта Салауат калаһында яшәүче рәссам Илнур Ильясов менән якташыбыз Рафаэл Кадыров эшләгән. Рафаэл Рәшит улы башкорт халык әкияте Зөһрә кызы бәләкәйдән яратып укыган. Чишмә янындагы һынландырылган кыз тап ошо әкият герое, ди рәссам. Мы сделали первый вариант, это вот были мои на бумаге, такие акварели я сделал, да. Я уже тогда, когда эскизы делал, понял, что здесь должна быть такая камерная скульптура, чтобы кто приходит за водой, чтобы им было приятно, что набирает воду, а еще они получили большое эстетическое наслаждение от этого. Поэтому вот такая вот образ такой уставший, такой красивой девушки, которая пришла за водой и присела на камень. Шифалы һаулы, даула үзенчәлегенә ия булган Аллахуат чишмәһе даны бөтә Башкортстанга таралган. Шуңа күрә чишмә яныннан кеше өҙөлмәй. Макар авылының һәр йортына чишмә һавы торба буйлап килә. Ул безнең авылыбызның иң матур, иң ямьле урындарының береһе булып һанала. Аллахуат үзе Алла куәт биргән дигәнде аңлата. Ямьле Селтербей тауының исеннән ургып сыгып, безнең авылыбызны туйдыручы чишмә ул. Кыз һыны бетондан, әсилектәре менән көянтәһе сөгендән эшләнгән. Чишмә буена төшелгән ташлар кылгына аяктарыннан килтерелгән. Башкортстандың иң матур авылы исемлегенә ингән Макар авылы халкына якташ рәссамдарыбызның зур бүләге ул. Ә бүләкте һаклау, уны мәңгелек итү тик Макардарның үзеннән тора. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрләре.